Актаныш Үзәк балалар китапханәсе 2020 елның сентябрь айыннан инде иртәнге сәгать 8-дән кичке 7-гә кадәр эшли башлады. Районыбыздагы балаларны, аларның әти-әниләрен китапханәбезгә көтеп калабыз. Китапханәгә килгәндә үзегез белән маскалар булсын иде, саклык чараларын күреп инде. Китапханәбез бик бай, пандемия аркасында дип әйтергә кирәк, халыкларны, балаларны җыярга ярамаганлыктан без инде менә җәй буена паркта очраштык, алар белән мәдәният паркында төрле чаралар үткәрдек. Шулай ук балалар бакчасында чаралар үткәрдек инде җәй буена. Хәзер дә әле чаралар үтеп тора. Чараларны ачык һавада үткәрүләрне дәвам итәбез, чөнки китапханәгә 5-6 кешедән артык балаларны җыярга ярамый. Мәдәният паркында үткән чараларыбызда сезне көтеп калабыз. Рәхим итегез.